Бүгін Россияда халыклар бердәмлеге көнен билгеләп үтәләр. Татарстан өчен әлеге бәйрәмнең әһәмияте зурмы? Республикада бүгін милләтара мөнәсәбәтләр ничек көйләнелә? Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Бүгін халыклар бердәмлеге көне уңаеннан әлеге студия кунакларын җыйды. Һәм әле безнең белән Skype ашалымтада Түбән Камадан Васил Хафизов та булачак. Сезнең белән соңрак элемтәгә чыгырбыз. Ирек әфәнде, халыклар бердәмлеге дигәндә без бүгін нәрсәне күз алдында тотабыз? Бу безнең илебез өчен иң зур, мөһим даталарның берсе, чөнки безнең күп милләтле, күп конфессиялы дөньядагы иң зур ил, ул менә халыклар бердәмлегенә корылган, шул нигездә басып тора торган ил. Моны тормыш үзе берничә тапкыр дәлилләде. Безнең илебезнең нигезе ул халыклар бердәмлеге, бергә тату яшәүдә икәнлеген. Чөнки ил берничә тапкыр таркалды, Россия империясы таркалды, һәм аны халыклар бердәмлеге, дуслыгы дигән тема белән генә Советлар Союзы дигән яңа илгә җыеп алдылар. Ул тагын бер тапкыр таркалды, Советлар Союзы таркалган чорын әйтик. Кызганычка каршы бу чорында ул инде бүленмәс дигән ил бүленде. Әмма аның менә зур бер өлеше Россия Федерациясы бар. Әмма ул шулык принципка корылган. Халыклар бердәмлеге, халыкларның үзара аңлашып яшәүе. Бу безнең илебезнең төп нигезе булып тора, аның киләчәгенең өмете булып тора. Шуңа күрә мин бу бәйрәмне гомумән илебездәге иң зур бәйрәм, бәйрәм юкмы, көн дип саныйм. Зур дата, аны һәр вакыт истә тотарга кирәк. Кешеләр белә микән, Константин әфәнде, ничек уйлыйсыз, бу бәйрәм турында аны бары тик бәйрәм көне итеп кенә кабул итмиләр микән бүген? Аның әһәмияте менә нидән гыйбарәт икән? Халык өчен ял итү инде ул. Бәйрәм дә инде. Халык аңлыймы аның әһәмиятен бу бәйрәмнең? Ничек уйлыйсыз? Аңлап бара дип уйлыйм. Әкренләп. Руслан, менә монда әгәр дә без инде халыклар дуслыгы, милләт ара бердәмлек дип әйтәбез икән, илдә баручы, мәсәлән, аерым төбәкләрдә баручы сәясәткә бәйлеме бу? Һәм еллар узу белән үзгәрәме ул шул халыклар һәм милләт ара мөнәсәбәтләр? Кызганычка каршы безнең өчен барлык белән шигар арасында аерма бар. Кызганычка каршы соңгы елларда ул күзгә чагыла һәр хәлдә. Шигар бердәмлек дигән сүз, икенче яктан без күрәбез башка хәбәфле әйберләрне, мәсәлән. Бу милләтара багланышларга турыдан-туры ни бар инде? Мөнәсәбәте бар. Шул ук, мәсәлән, телләрне тыю, анда башка шундай әйберләр. Белмим, ни өчен эшләнеләдер ул, но чыннан да Русия Федерациясы өчен ул күркәм бәйрәм. Ни өчен дигәндә, чөнки Русия Федерация күп милләтле дәүләт, аны инде Ирек әфәнде әйтеп китте. Шул вакытта без тарихтан сабак алмыйбыз, кызганычка каршы. Сабак алмыйбыз. Нинди сабакны аңлатып китсәң иде? Менә шул ук, мәсәлән, 1612 елдагы вакыйгалар, анда бит шулай күп милләтле җәмгыятьләр, чувашлар, татарлар, марилар, черемислар иде ул вакытта. Алар катнаштылар актив. Минне гомумән Крәшен татары диләр. Алар катнаштылар, бу дәүләтнең яңа ысулын булдырдылар. Романов империясын булдырдылар. Аннан чыннан да 17нче елда ул таркалды. Яңадан без берләштек яңа империяга. Шунда да шул проблемалар килеп чыкты кызганычка каршы. Шуңа күрә менә бу тагын шундый ук үткәнгә бармас өчен, миңа калса, без бу бәйрәмнең төп асылын карарга тиешбез. Аннары шунысы да кызык, әгәр дә кемдер Татарстанга беренче тапкыр килә икән, һәм беренче тапкыр күрә икән, инде игътибар иткән бар, шул ук YouTube ашада күп кенә менә блогерлар килә бит инде безгә беренче тапкыр Казанны һәм Татарстанны күрүчеләр. Аптырыйлар. Сездә менә бу милләтләр чыннан да ничек бер-берсе белән шулай бергә һәм дус аралашып, ни өчен сездә бәхәсләр чыкмый? Ул бит инде гадәттә менә ничектер башка милләтләрне алсаң, инде анда тормыш күз аллау да башка төрлерәк дип сизеләдер. Ирек әфәнде, менә ничек җавап бирергә аларга? Менә чыннан да сире нәрсә икән? Бәлки без монда яшәп аны аңлап та бетермибездер. Бу дуслыкны, менә милләтара мөнәсәбәтләрне, сире нәрсәдә аның? Без бит инде шулай ук менә толерантлык ягыннан дип әйтәбез инде. Башка мәсьәләләр буенча да безнең республика барыбер аерым урын алып торадыр ул. Бу безнең татар халкының да, гомумән Татарстан, Идел буенда яшәүче халыкларның да менталитетының бер өлеше килешеп яшәргә тырышу. Менә Советлар Союзы таркалганнан соң безнең күз алдындагы мисаллар
әйтик, Кавказ төбәген алык, Урта Азияны, гомумән, менә үз милләтен генә алга куеп, сәясәт корган берничә республика булды. Алар бүгенге көндә моно-республикалар, моно-регионнар. Алар берничә, аның Россия шигендән тыш яшәгән республикалар бар, әйтик шулык Армәнстан, ул моно-республика дип әйтергә мөмкин. Советлар Союзы таркалганнан соң сәясәт шуңа китерде, ул моно-республика. Ул безнең Россия Федерациясы кысаларында да кайбер субъектлар бар, аларны моно төбәк дип атарга мөмкин. Әмма нәтиҗәсе нәрсә? Я үтә үз көнен, үз экономикасын булдыра алмаган төбәк дип әйтергә мөмкин аларны. Я алар дотациялар исәбенә яшәүче төбәкләр. Ул бит менә дуслык дибез. Алар бер-берсенә бәйледер турыдан-туры. Һәм мин моны һәр вакыт бәйлим. Чөнки элемтәләрне өзү ул барыбер китереп чыгара синең менә ниндидер көчсезлегеңә, чарасызлыкка каласың. Чөнки элемтәләр юк, төрле төбәкләр белән яшәү, төрле милләтләр белән яшәү, ул күп кенә менә синең кулыңда төрле кораллар булу кебек. Бу корал эшләмәсә монсы эшли, монсы эшләмәсә монсы эшли. Азия белән эш бармаса, Европа белән эшләргә мөмкин, Европа белән бармаса, эштәге потенциалны кулланырга мөмкин. Шуңа күрә менә Татарстанда Идел буе Урал төбәкләренең башка җирләрендә яшәүче халыкларга безнең менталитетыбызда бу бар, үзебезне хөрмәт итәргә кирәк. Әмма башканы да ишетә белергә кирәк. Дуслык ул нәрсә дигән сүз? Ул бит башканы ишетү. Һәм мин ешрак дуслык дигән сүзне кулланмыйм, мин килешү дигәнне кулланам. Һәм аны бәлки танытырга да кирәктер. Лилия, сез менә шундый үзенчәлекле төркемне җитәклисез. Инде төрле милләт вәкилләре җыелган һәм сез менә тормышыгызда дип әйтик инде иҗат иткәндә нәрсәләр белән очрашасыз? Һәм менә үзара ниндирәк мөнәсәбәттә дип әйтик, менә берләштерәме әлеге төркем сезне? Шулай башка кешеләргә, әгәр дә инде мәсәлән шул Татарстанда яшәмәсәләр, бу җиктер сәеррәк булып та тоелырга мөмкин. Сез үзегездә сизәсезме моны ниндир киңрәк мәйданнарга чыкканда? Әлбәттә, менә төрле регионнарга, Россияга чыкканда инде кеше шакката ничек инде бер коллективта, мәсәлән, төрле милләт вәкилләре. Таныштырып китегез, сез кайда эшлисез һәм нинди төркем, нинди милләт вәкилләре Закария фолк төркеменең җитәкчесе булам. Без инде күп милләтле төркем. Безнең менә мин үзем татар кызы, башкорт кызы бар, мордва кызы һәм крәшен кызы. Элегрәк вакытта инде әле безнең чуаш кызы, удмурт егетебез бар иде, мари кызыбыз да бар иде. Әлеге көндә инде 4 эшләп киләбез. 4-без дә бер-беребезнең милләтен хөрмәт итәбез. Һәм инде икебез безнең мөселман динендә, икебез христиан динендә инде. Без инде төрле фестивальләргә чыкканда да бергәләшеп мәчеткә дә кирә алабыз, бергәләшеп чиркәүгә дә кирә алабыз. Шулай ук безнең Ураза бәйрәмендә, Корбан бәйрәмендә мин инде кызларны каймаклар белән мәсәлән сыйлыйм. Алар инде Пасхада безгә күкәйләр алып киләләр. Шундый бездә ниндидер менә шундый толерантлык, бер-беребезгә хөрмәт әлбәттә бар бу коллективта. Каршылыклар тумыймы? Юк, әлбәттә юк. Түбән Камага мөрәҗәгать итик әле Васил Хафизов безнең белән тәдә. Васил әфәнде, менә аерым без аңлашыла, Татарстан күләмендә нинди эш башкарылганы. Ә менә районнарда эшчәнлек ничегрәк көйләнгән икән, халыкларның бердәмлеген урнаштыру буенча шулай ук кыенлыклар тумыймы? Районнарда эшләр, төрле милләтләр белән зур эшләр алып барыла. Кыенлыклар тумый. Безнең Түбән Кама шәһәрендә бүгенге көндә 50-дән артык милләт санала. Шулар белән бу телләр елына карамастан бик күп эшләр алып барыла һәм һәрбер милләт белән аерым эшләр башкарыла. Менә милләтләр санын әйтеп киттегез шулай ук. Гомумән, кайсылары белән эшләү җиңелрәк дип әйтик инде. Андый бүленеш бармы милләтләрнең төрлелеге буенча һәм ниндирәк мәсьәләләрне хәл итәргә туры килә? Чөнки әле бәлки тамашачылар да аңлап та бетермидер. Менә бу эшчәнлекне халыклар белән ничек эшләргә була икән дип. Biz инде теге милләт, бу милләт белән дип кенә аеры әйтә алмыйбыз. Бөтен милләттә безнең өчен бер тигез, біз аларны бер тигез күрәбез, бер тигез алар белән бөтен проблемаларны эшләп итәбез. Күбрәк инде шушы миграционный вопрослар килеп чыга, аларны решать итәргә тырышабыз. Һәр хәлдә инде бүгенге көндә алай туктап калган ниләр юк, решать итмәгән сораулар юк. Аллага шөкер, эшләр бара. Халыклар дуслыгы йорты нәрсә белән шөгыльләнә бүген? Халыклар дуслыгы йорты бүген инде шушы һәрбер милләтнең
үз традиция, үз моңнарын, үз көйләрен саклау, үз телләрен саклау белән эш алып барабыз. Бездә бүгенге көндә башка халыклар дуслыгы йортындагы кебек бездә дәген шушы ял мәктәпләре эшләп килә. Бүгенге көндә әле 8 мәктәп үз телләрен, үз гореф-гадәтләрен саклау буенча эшләр алып барыла. Иргә әфәнде, шуннан да монда мәсәлән бәлки безнең Татарстанны алу кирәк тә түгелдер. Ә менә башка регионнарда дип әйттек, чит ил мисалларында бүген ниндирәк тенденция күзәтелә? Үзгәреш бармы? Менә Руслан әйтеп китте инде, сәясәткә дә күпмедер дәрәҗәдә бәйле бу дип, һәм тарихта да күренгәнчә инде төрле чорлар була. Шул ук халыклар арасында да махсус чыгарылган инде бәхәсләр дә булырга мөмкин. Инде табигый рәвештә үзеннән-үзе килеп чыкканнары да. Менә ниндирәк хәлләр соңгы вакытта? Без инде глобальрәк алсак әгәр дә хәлне. Тенденция бер, менә саннар буенча әйтә алам, 10 ел элек Татарстанда 2 дуслык йорты бар иде, Казанда һәм Чаллыда. Бүген 13 дуслык йорты һәм дуслык үзәге эшләп килә. Татарстан Халыклар Ассамблеясының 11 районда үзенең җирле оешмалары бар иде. Бүген 30дан артык төбәктә. Бу Татарстан. Башка регионнарда бармы? Россиядә 22 регион дуслык йортлары эшләп килә, 22 регионда. Муниципаль дуслык йортлары саны без исәпләп караган идек, алар 100дән артык. Әгәр дә шәһәр дуслык йортларын. Ни өчен? Чөнки без шундый чорда яшибез. Дәүләтләрнең, Европа, безнең Россия Федерациясе дәүләтләренең милли составы үзгәргән чорда. Менә шушы 10 ел эчендә генә дә менә без бик кызыксынып көтәбез халык саны алу нәтиҗәләрен. Ул бит милли состав үзгәрә. Зур шәһәрләрдә белгечләр әйтүенчә бүгенге көндә халыкның 10%-ка якыны ул инде чит илдән килгән кешеләр. Гражданлык алганы да, әле алып җитешмәгәне дә, килеп китеп йөри торганы да. Алар 10%-ка якын. Әйтик, менә Татарстанда да пандемияга хәтле елга миграцион исәпкә куя торган чит ил гражданнары саны 300 меңнән артык иде. Менә үзебез 3 миллион 900 һәм әле 350 меңгә якын килә китә, укый, эшли, сәүдә итә. Ягъни ул бит зур саннар. Аңа бит күз йомып булмый. Менә дөрестән дә халык санын исәпкә алу нинди нәтиҗәләргә китерәчәк халык ягыннан һәм халыклар бердәмлеге ягыннан? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, халыклар бердәмлеге көне уңаеннан җыелдык. Руслан, без инде ил күләм сәясәтен әйттек, республик күләм сәясәтне, ә менә дөнья күләм тенденция турында әле җавап ишетелмәде. Менә шуннан да халыклар арасында үзгәрешләр сизеләме? Менә шул ук инде без беләбез, ел саен инде вакыйгалар, инде масса күләм мәгълүмат чараларында шаулап ала әлеге темалар, инде халыклар анда провокацион эшләр, башкара сәяси инде алымнар дип. Менә бу юнәлештә ниндирәк күренеш күзәтелә һәм кайда таба барабыз без? Менә моңарча 90-нчы елларда, 2000-нче елларның башларында менә глобализация килә дип әйтүчеләр күп иде, имеш, халыклар бетәчәк, телләре югалачак. Менә шундый тенденция бар иде ул. Күп кенә философлардан да, Фукуямаларда бу хакта күп кенә фаразларын әйтеп киттеләр. Ну, шунда ук без күрәбез хәзерге вакытта. Киресенчә, миллилеккә игътибар артты. Әйе, дөнья үзгәрде, но шул вакытта без күрәбез, цивилизация, глобализация шаукымы артка чигенә. Шул вакытта конфликтларда күренә, мәсәлән, Африка илләрендә, мәсәлән, шул Европада күп кенә, мәсәлән, качаклар китәләр, мәсәлән, шул Белоруссия чиге аша, мәсәлән, Европага. Ул да бит инде күп кенә бәрешләрне дөньяга китерә. Һәм инде ул проблеманы былай гына чыгып булмый, күз ямып та булмый. Әйе, Европа зур гына цивилизацион бер яссылык булдырды. Ну, шул яссылыкта бит төрле милләтләрнең үзләренең йортлары бар. Кемдер чыннан да килә, кемдер начар тормыштан качып Европага килә. Чөнки Европа бит ул зур колониаль ниде, җирлек. Шул мәсәлән, әлеге колониялардан кешеләр килә, ул бит Европа кешеләренең дә гаибе бар һәр хәлдә. Алар бит яхшы тормыштан качмый. Шуңа күрә ул проблеманы дөнья дәрәҗәсендә хәл итәргә кирәк. Шуннан да Татарстанга килгәндә безнең оптималь модель дип саныйм, чөнки без монда 500 ел якын монда урыслар белән, башка милләтләр белән яшибез. Шуңа күрә менә заманда монда Хиллари Клинтон килеп китте 2013 елда, ялгышмасам. Ул Минтимер Шәриповичка турыдан әйтте.
Менә сезнең моделне безгә дә күчерергә кирәк ди. Ул бит инде чын рәвештә зурный. Һәм хәтта шуннан соң без булдырабыз да, ЕСВК дигән шигар кергән иде аларда. Зур казаныш, зур казаныш. Шуңа күрә Татарстан модели чын рәвештә дөнья күләмендә күрсәтерлек. Ә милләтләр үзләрен ничек хис итә икән? Константин әфәнде, менә милли мәдәни автономия ничек эшли бүген сезнеңчә? Ниндирәк максатлар куеп үз алдына? Ну, халыкны җыярга инде безнең задача основной шуны күрәбез без. Чөнки бергә эшләргә җиңелрәк. Без җыелгач без күбрәк. Ну, шундан чыга инде ул бөтен автономияның эше, мин шулай уйлыйм. Ә сез иркен үзегезне менә бар яктан да инде тәхмин ителгән дип саныйсызмы монда? Мәсәлән, республикада, илдә башка милләтләр белән ничектер барыбер теге параллель уздырсагыз, сизелмиме андый күренешләр? Андый ниләр юк дип уйлыйм. Чөнки кая татар яшә, шунда чуаш яшә, ул бит Татарстанда гына түгел, анда башка регионларда да шулай. Без 2006 елда Ригага барган идек журналистлар белән. Татар диаспоралар белән очраштык, чуашларны да таптык шунда. Шуның өчен мин проблема күрмим. Милләтләр буенча инде, Лилия, менә әгәр дә без шулай инде бу очракта халык саны исәпкә алуны инде кузгатабыз икән, әлеге мәсьәләне шулай ук үзеңнең кем булуыңны язу мөһимме? Менә сез әйтеп китәсез, безнең төрле милләт вәкилләре бар дип. Менә алар чыннан да үзләренең милли үзаңын, милли тарихны беләләрме һәм нәкъ менә аек акыл белән эш итәләрме әлеге милләт төшенчәсен билгеләүдә? Әлбәттә, һәрберсе үз телендә сөйләшәләр, инде горурланып, мин Мордва кызы, мин Керәшен кызы, мәсәлән, мин Башкорт кызы дип әйтәләр. Шулай ук инде саналганда да үзләренең шулай итеп үз исемнәрен бирәләр алар. Мондай мөһим битарафлык булмасын бит әле. Ул кайберләре бит инде хәтта бер милләттән булып та ничектер миңа кем дип язсам да барыбер дигәнрәк күренешләр дә бар. Аннары сез ялгышмасам фәнни эшләр дә язгансыз әле менә шул тарих буенча ни дәрәҗәдә менә бу милләт ара мөнәсәбәтләр дип әйтик инде халыклар дуслыгы өйрәнелгән дип саныйсыз бүген? Мин инде консерваториядә укыган вакытта безнең татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы бар, бүген көндә дә эшләп килә. Анда инде менә төп максатыбыз безнең Идел буе халыкларын өйрәнү. Һәм бу тема өйрәнелгән бүгенге көндә. Татарстанда да күп кенә милләтләр яшәгән регионнарга да чыктык инде без. Күп кенә фәнни эшләр эшләнгән, диплом эшләре, менә шулай ук инде безнең студентларыбыз һәрберсе менә мәсәлән безнең Удмурт егетебез бар, шулай ук Павел Александров, ул да безнең выпускнигыбыз инде бетергән консерваторияны, шулай ук ул да җыентык чыгарды һәм инде бүген дә менә Удмуртлар автономиясында да эшли. Үзен өчен Удмурт дип Баулыда Баулар районыннан чыккан Удмурт дип йөртә инде. Димәк, тамырларын унутмыйлар инде. Әйе, без Васил әфәндегә дә сүз бирик әле Түбән Камага. Сезнең менә эшчәнлектә дип әйтик, халык санын исәпкә алу юнәлеше буенча шулай ук нәрсәләр башкарасыз? Менә һәр кемгә дә аңлатырга тырышасызмы? Һәр халыкка, һәр милләткә әлеге халык санын исәпкә алуның әһәмиятен? Бу инде һәрхәлдә һәрбер милләтнең үзенең интересы бит инде. Һәрбер милләт үз милләтен югалтмас өчен моны бит инде үз теләге белән бирә тавышын. Ә сез бу юнәлештә димәк алай аерым инде эшчәнлек алып бармыйсыз. Аңлатырга кирәк бит кешеләргә барыбер. Кемдер белеп бетермәскә мөмкин, кемгәдер мәгълүмат җитеп бетми, кемдер бәлки вакыты җитмидер. Менә сез нәрсә эшлисез? Без инде һәрбер милләт җитәкчеләре белән аерым җыелышып переписка башланганчы әңгәмә алып барылды. Бүгенге көндә актив һәрбер милләт үз милләтен саклау буенча актив эшләр алып барыла. Ирек әфәнде, чыннан да без аңлыйбыз, һәр кем үзенең милләте өчен борчыла, ләкин нәкъ менә бәлки мәгълүмат җитеп бетмәүдән дә киләдер инде бу, бәлки кешеләрнең кызыксынмауларыдыр. Монда аңлашыла, күпмедер проценттан битарафтыр да менә бу шул халык санын исәпкә алуга. Менә ничек аңлатырга, ниндирәк эш башкарылырга тиеш, нәкъ менә үзеңнең тамырларыңны онытмас өчен һәм монда бит әле милләтнең киләчәге дә халык санын исәпкә алудан торачак, менә киләчәген күз аллауда да. Миңа калса, һәр халыкка үсәр өчен, үзен саклау өчен тигез шартлар тудыру кирәк. Чөнки менә бер мисал китерәсем килә. Әйтик, безнең илебездә советлар чорында озак еллар диннәр тыелган иде, мәчетләр, ширкәүләр эшләмәде. Бүгенге көндә меңләгән ширкәүләр, меңләгән мәчетләр төзелде, әмма
статистика мәгълүматлары буенча төрле төбәккә карап, анда актив йөрүчеләр саны 4%-тан 7%-ка хәтле менә төбәгенә карата инде. Бәлки бардыр инде шул Кавказда нидә күбрәк йөрүчеләр. Ягъни шартлар, мөмкинлекләр бөтен 100% халык өчен тудырылды, кулланучылар 4-7%. Миңа калса, менә бу милләтләрнең үсеше өчен шартларны да тигез тудырырга кирәк. Тел өйрәнү өчен, мәдәниятне саклау өчен мөмкинлекләр зур булырга тиеш. Менә бездә дә якшәмбе мәктәбе эшләп килә, 21 тел өйрәнелә. 400-дән артык бала йөри. Әмма миллионлы Казанга саны бүлеп карасаң, бу бит не күп тә түгел. Әмма шарт тудырылган. Монда беркем дә әйтми, минем балама әйтик грузин телен өйрәнү мөмкинлеге юк дип. Грузин телен өйрәнү мөмкинлеге бар. Һәм башкасы бар. Кулланучылары азрак. Әмма шикләү юк. Менә шикләү булырга тиеш түгел. Чөнки ул халыкта канагатсызлык тудыра, ул җәмгыятьтә киеренкелек тудыра. Ә бу куркыныч бер дәүләт өчен. Һәм икенчесе, конкуренция бар бит. Менә безнең милләтләр яши, һәм безгә әйтик, менә 10% күләмендә читтән башка милләтләр килә. Алар телен өйрәнгән, гариф-гадәтләренә бик тотына, динен белә, һәм килеп керә безнең монда үз милләтенә, үз хәленә битараф кешеләр янына, әле аның мөмкинлеге дә юк үз телен өйрәнергә, үз динен, үз гариф-гадәтләрен сакларга. Һәм әлбәттә, теге 10% ул бик зур процентка үрелә, чөнки безнекләр битараф, ә тегеләр битараф түгел. Менә бу әйберләр турында уйланырга кирәк. Безнең була микән монда? Менә дөрес фикер, Руслан, ничек уйлыйсың? Менә битарафлык һәм әлеге Ирек әфәнде әйткән проблема бармы ул чыннан да? Һәм нәкъ менә татарлык ягыннан да әле горурлану шул ук тарихыңа, гореф-гадәтләреңә, һәм бу чакта бигрәк тә бит әле киләчәгеңне уйлау дигәндә күренеш бар. Менә бәлки эшләп бетермибездер? Эшләп бетермибез, әлбәттә, күп нәрсә үзебездән тора, чыннан да. Телебезне өйрәнмибез, мәсәлән, гореф-гадәтләребезне, шул мәчеткә керсәң, анда Урта Азияда халыклар күбрәк күзәтелә, шул җима намазына килсәң, мәсәлән, әлбәттә. Шул ук, мәсәлән, телне өйрәнү ни буенча шулай ук монда проблемалар күп бездә. Битарафлык, әлбәттә, сизелә, чөнки без пассионарлык ягыннан Урта Азия һәм Кавказ халыкларына калышып барабыз кызганычка каршы. Без бик үк актив түгел, безнең урбанизация бик көчле, 80% татар шәһәрдә яши, шуңа күрә күп кенә ярый Казанда кайдыр берничә шәһәрдә мәсәлән шартлар бар, күбесендә юк бит. Мәсәлән, Мәскәүдә татар телле компонентлы мәктәп бер генә мәсәлән. Соңгы статистикага карасаң, анда 300 меңгә якын татар яши. Менә алар өчен шартлар юк, мәсәлән. Шул вакытта, мәсәлән, интернет шелтәре аша, татар ТНВ каналы аша, мәсәлән, телне өйрәнеп була, гореф-гадәтләрне һәр хәлдә кайдадыр теләк юк, кайдадыр ысуллар юк. Ә хәл үзгәрәчәкме, ничек уйлыйсың син? Үзгәрергә тиеш. Без оптимистлар, шуңа күрә шуңа ышанып калабыз. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә Ирек әфәнде, халыклар бердәмлеген билгеләүдә нәрсә таян нуктасы булып тора? Бу халыкларның һәр милләтнең үзара берләшеп яшәү, башкалар белән тигез дустана мөнәсәбәт кыра белү, һәм өченчесе дәүләтнең ярдәме. Миңа калса, менә безнең милләтләребезнең саклануы, безнең милләтләребезнең көчле булуы, ул дәүләтебезнең куркынычсызлыгы мәсьәләсе. Үзебезнең милләтләребез сау, сәламәт булсалар, исән булсалар, күп булсалар, безнең дәүләтебез нык булыр. Безнең милләтләребез эреп югала башласалар, үзләренең киләчәгенә битараф була башласалар, бу дәүләт өчен дә куркыныч бер күренеш. Дөрес сүзләр, халыклар дус булганда гына ил үсештә булачак. Республикада милләтләребез дә үзара бердәм булып яшәсеннәр иде дигән теләктә саубулашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.